Музыкаль котлау Хайбулла районы Ивановка авылында яшәүсе Гөлсирә Хәдис кызы Карсановага юллана. Ошо көндәрдә уга 55 яшь тулды. Тормыш иптәшебез, әсәйбез, өләсәйбез Хайбулла районы Өфе авылында Кунаккуловтар гаиләһендә 1965 елның 25 сентябрендә икенче бала булып дөньяга килә. Башкорт дәүләт педагогия университетын тәмамлагандан һуң юнәлтмә буенча Хайбулла районы Быдаулык авылына химия һәм биология укытучысы булып эшкә җибәрелә. Бында ул буласак тормыш иптәшен Гәрәй Мөхәммәдиян улы Карсановты осрата. Улар гөрләтеп туй үткәреп өйләнешә. Хайбулла районы Ивановка авылына килен булып төшә ул. Хезмәт юлын ошо авылда дәвам итә. 33 ел укытучысы булып эшләү дәверендә зур абруй һәм ихтирам казана. Мактаулы хезмәт юлы үтә. Өлгеле хезмәте, тырышлыгы өчен күп яклау грамоталарына лайык була. Эштә генә түгел, өйдә лә уңган хужабикә. Тормыш иптәше Гәрәй Мөхәммәдиян улы менән 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Өлкән кызы Лениза гаиләһе менән Хайбулла районы Акъяр авылында яшәй. Кияү Рифат менән 2 бала үстерәләр, Гөлмирә һәм Данияр. Улдары Айнур килене Регина менән Север тарафтарында, Кагалым калаһында яшәй. Тамерлан исемле ул тәрбияләйдәр. Һөекле тормыш иптәшемде, кадерле әсәйбезне, өләсәйбезне юбилей менән ысын күңелдән котлайбыз һәм дөньядагы иң изге теләктәрне җиткерәбез. Аят көндәр, якты иртәләр, исәнлек, һаулык, озын гомер, бәхет, шатлыктар, куаныштар насип булһын. Киләсәктә лә безне һөендереп, балаларыңның изгелеген күреп, тормышка һөенеп, тынычлыкта гомер ит. Киләсәгең ер кеүек матур, кояш кеүек якты, тыуыр таңдарың нурлы, күк йөзең һәр вакыт аят булһын. Гомер үренә менгән һайын яшәүгә көз, бәхеттәр арта гына барһын. Безгә терәк, таяныс булып, озын одак яшәргә язһын. Шатлык, куаныштар ташламаһын, кайгы, хәсрәт ишек какмаһын. Ходай һине бары безнең өчен күз караһы кеүек хаклаһын ти. Юбилярның тормыш иптәше Гәрәй Мөхәммәдиян улы кызы Лениза улы Айнур. Кияү Рифат, килене Регина, иян сәрдәре Гөлмирә, Данияр, Тамерлан. Хөрмәтле Гөлсирә Хәдис кызы Карсанова, якындарыгызның изге теләктәрен ер аша кабул итегез. Şu eserlerden meğrak Balalarım deyip üzülgen Sen aydan yetkireye Yürekler yetmez Onlarıma dilenemez Benim tırmış hurubahım Dik hamanda gazize zekeyim İzgegen yaşına muhtajımız